Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Торак йортларына капиталь төзекләндерү вакыты кичектерелә бара. Подрядчылар эшкә кайчан кирешер, Гүзәл Шихапова ачыклады. Шәһәрдәшләр ишек алларын иске уенчыклар, шешәләр белән бизи. Профессиональ дизайнерлар моңа ничек карый? Фатирыңны калдырып китсәң, игътибарлы бул. Белгечләр нинди киңәшләр бирә? Капиталь ремонт булырга тиешле йортларда яшәүчеләр борчыла башлады. Җәй җитте, эшчеләр әле дә күренми. Узган елда 6 июньга төзекләндерү эшләренең яртысы диярлек тәмамланган иде. Быел исә подрядчылар да билгеләнмәгән. 2018 елга исемлектә 127 йорт. Күп катлы йортларда түбә, фасад, инженер системалары төзекләндерелергә тиеш. Әлеге эш күләмен подрядчылар кыска вакыт эчендә тәмамлап өлгерерме? Күптән көтелгән төзекләндерү кайчан башлана? Гүзәл Шихапова сюжетында. 9:05 йортында фасадны инженер шелтәрләрен төзекләндерергә тиешләр. Әмма капиталь төзекләндерү турында игъланнар да, эшчеләр дә күренми. Шуңа да 5 катлы йортта яшәүчеләр ремонт бөтенләй булмас дип борчыла. Что-то фотографировали, выходили, не знаю, будет, нет. Как нам замдиректора сказала, документы очень долго готовились, деньги не перечислили, а эти поставщики не хотят просто платить. Ну, в смысле, не хотят начинать без денег, естественно. А так что, мне кажется, все равно уже сделать, мы уже давно уже ждем, уже это у нас как мы построили этот дом, 22 года уже вообще нету. Какой 20? И у нас спрашивают, когда начинает ремонт. С 93-го года этот дом. А сколько тогда? Это получается сколько уже? 20 с лишним? Почти 25? Около этого. Ремонт Ни разу не было. Ни разу. Они это сдавали строители, как этот, так и до сих пор и не сделано. Хотелось бы побыстрее, чтобы сделали нам этот ремонт. Біздің йортқа капитальный ремонт обязательно керек инде. Тышқы яғы бек ямсыз көрінә инде. Бізден үйлер белән чагыштырганда менә көтәбез инде кайчан башладылар микән дип. Уже җәй җитте. Яз көне көткән идек, булмады. Сынга калып булса да төзекләндерү булачак. Бу хакта республиканың торак коммуналь фонды белгече белдерде. Якын арада подрядчыны билгеләр өчен тендер узачак. Будет, все будет. Сейчас торги объявляются, проекты готовы. Исполком города Набережные Челны, они являются техническими заказчиками. Просто рабочий процесс. Проекты готовились, все делается как положено, по законам, поэтому сперва разрабатывался проект, вот все проекты разработались, а теперь уже объявляется конкурс на сами строительно-монтажные работы, на капремонт, на определение подрядной организации. Эшләрне төгәлләр өчен подрядчыларның вакыты аз калып бара, шулай да бу сыйфатка тәэсир итмәскә тиеш. Ремонт эшләрен берничә инстанция кабул итә, шул исәптән йорт өчен җаваплыларда. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Моңсу уенчык аюлар куллары сынган куяннар чоллы ишегалларын бизи. Кайберләре кулын-буларын пыяла һәм пластик шешәләр белән тота. Искергән савыт-сабада кулланышка керә. Шәһәрдәшләр мондый бизәү элементларына ничек карый? Профессиональ дизайнерлар нинди киңәшләр бирә алдагы сюжетта? 56-нчы комплекста Владик бакчасын шәһәрдәшебез үзенең улына багышлаган. Әмма тиздән тыяларында уенчык этләр, аюлар барлыкка килә башлаган. Участок авторы бу уенчыкларны балалар алып килә, тыерга уңайсыз ди. Мондый уенчыкларны шәһәрдәшләр дә ишек алларында кулланырга ярата. Это выглядит очень так неопрятно, особенно после дождя они ужасно выглядят. Ну и как будто их замучили. Ну я пытаюсь людям об этом сказать, но часто боюсь их оскорбить или как-то вот обидеть этим. Стараюсь в мягкой форме, скажем так, сказать, что некрасиво. Күп кенә шәһәрдәшләр шул ук фикердә. Все-таки мягкие, наверное, не надо. Красиво, конечно, но не для улицы, наверное. И дети будут трогать потом мокрые. Конечно, нравится. Для детей. Самое главное, игрушки, да? Да? Да. Я бы не против был. Ну так-то красиво, но мне кажется, не очень этот. Потом они быстро после дождя пачкаются, грязные, не очень красиво потом. Не гигиеничные, с мягкими игрушками. Пускай лучше украшают какой-нибудь аэрографией на стенах и так далее. Краской.
56-17 йорты ишек алдында ise подъезд янын икенче төрле безеләр, чәчәкләр утырталар. Берничә ел элек агачларны кискәннәр, шул бушлыкны тутырыр өчен клумбалар ясаганнар. Ландшафт дизайнеры белдерүенчә, шәһәрдәшләр территорияларны матурлык, креатив җитмәгәнлектән бизи башлый. Монда профессионал күзлектән чыгып эш итәргә кирәк. Дизайнер кыска агач куаклар, чәчәкләр утыртырга киңәш итә. А вот эти зоны озеленения, которые и зелеными-то не являются, надо свести к модульному озеленению. То есть какие-то небольшие, очень интересные территории с четкой геометрической формой, чтобы у них было обрамление, бордюры, подпорные стенки. И в этих вот небольших участках можно сделать очень красивые композиции. Моның өчен план булдырырга кирәк, бу эшкә идарә итүче оешмалар алынса, яхшы дизайнер. Соңрак билгеләнгән территорияларда шәһәрдәшләр туры килерлек чәчәкләр утырта алачак. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Җәен шәһәрдәшләрнең күбесе фатирларын калдырып бакчада, авылларда яки чит илдә ял итә. Хокук сакчылары фатирда кеше булмаганына ишара итүче әйберләрдән котылырга киңәш итә. Мисал өчен, караклар почта тартмаларында язулар күбрәк булса, хуҗаларның өйдә юклыгын аңлый ала. Бу очракта күршеләргә күз кулак булырга кушып калдырырга мөмкин. Коммуналчылар да шәһәрдәшләргә игътибарлырак булырга кирәк ди. Бүгенге көндә җылылык турбаларын сынау бара. Шуңа күрә өйдә кеше булмаган арада фатирны су басу куркынычы бар. При вашем отсутствии в связи с отъездом убедительная просьба закрыть все отсекающие краны ХВС, ГВС, а также по возможности газовый отсекающий кран. 9-10 июнь көннәрендә Чаллыда берничә участокта юллар ябыла. Бу җәйге сезон ачылуга багышланган велоспорт буенча республика беренчелеге узуга бәйле. 9-10 июнь көннәрендә сәгать 10:30-дан 15:30-га кадәр металлургический урамыннан технический урамы автомобиль юлы киселешеннән моторный урамына кадәр, моторный урамына металлургический урамын киселешеннән промышленный урамына кадәр транспорт хәрәкәте шикләнә. Автомобиль белән юлга чыкканда маршрутны алдан ук уйлагыз. Чаллыда «Могҗизалар чемоданы» дип аталган гаилә фестивале 5-нче тапкыр үтәчәк. Чара 10 июньдә 12 сәгатьтә Җиңү паркында узачак. Инклюзив фестиваль физик мөмкинлекләре чикле балалар өчен оештырыла. «Могҗизалар чемоданының» үз төсе бар, сары төс. Сардан киенеп килүчеләрне махсус бүләкләр көтә. Программада мастер-класслар, сәхнә мәйданчыгы, квест уеннар һәм башкалар каралган. Фестивальгә килүчеләрнең ашыгыч ярдәм каретасында йөрү мөмкинлеге булачак. Шунда ук киемнәр чемоданы, балалар подиумда программасы узачак. Анда һәр теләгән бала үз куллары белән кием әзерләп кия алачак. Әкият артыннан әкият программасында әкиятләр тыңлау мөмкинлеге булдырылган. Бу көнне Җиңү паркында шәһәрнең төрле иҗат коллективлары, артистлар чыгыш ясаячак. Иртәгә Рамазан айының 25-нче көне Чаллыда сәхәр ашау 0 сәгать 47 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 20 сәгать 12 минутта башлана. Ураза өчен 3 гамәл фарыз: ният, ашау ичүдән тыелу, җинси якынлыктан тыелу. Сәхәр вакыты таң вакыты беленгәч тәмам була. Ягъни иртәнге намаз вакытына 2 сәгать чамасы калгач. Сәхәр ашагач күңел белән уразаны ниятләү күркәм. Өйлә намазына кадәр әйтелгән ният дөрес сынала. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. В Медиамаркт только 4 дня. Акция без НДС. Full HD телевизор LG без НДС всего за 21 178 рублей. Медиамаркт. По совету дедушки, по совету мамы, ем пломбир советский. Вкусный самый. Пломбир советский. Вкус детства от компании «Славица».